Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Җирдән тапкан бәхет, республика игенчеләре язгы кыр эшләрен көтә. Алексеевск районында үсемлек майлары җитештерү буенча заманча яңа завод ачылды. Җәйне көткәндә, балалар ялын оештыру белән шөгыльләнүче Сәләтле җәй 2024 ял итү компаниясе үз эшчәнлеген башлап җибәрде. Россиянең тикшерү комитеты Татарстанда пилотсыз очкычлар һөҗүмен тикшерә. Искәртеп узабыз, кичә иртән республиканың Алабуга һәм Түбән Кама предприятиеләренә пилотсыз очу аппаратлары һөҗүме ясалды. Республика рәисе матбугат хезмәте мәгълүматлары буенча, һөҗүм нәтиҗәсендә җитди җимерүләр юк, предприятиеләрнең эше өзелмәгән. Соңгы мәгълүмат буенча 13 кеше зыян күргән. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Алабугада булды, анда ул зыян күргән биналарны карады, төзүчеләр белән аралашты һәм кыска вакыт эчендә торак биналарын торгызырга кушты. Моннан тыш Рөстәм Миңнеханов Алабуга политех студентлары белән очрашты һәм яшьләргә түземлелек һәм ватанпәрвәрлек өчен рәхмәт белдерде. Республика рәисе билгеләп үткәнчә, хәзер тынычлыкны саклау һәм паникага бирелмәү бик мөһим. Аны махсус рәвештә бу җинаятьне кылган кешеләр таратырга тырыша. Башка темаларга күчәбез. Татарстан экология һәм табигый байлыклар министрлыгы Казанда атмосфера һавасын күзәтү мәгълүматларыннан файдалану мөмкинлеген ачты. Бу турыда хөкүмәт йортында узган экология темасына һәм территорияларны җыештыру санитар экология 2 айлыгына багышланган брифингта сөйләделәр. 2024 ел башыннан экология министрлыгында Казанда атмосфера һавасының сыйфатына кагылышлы 152 шикаят килде. Бу хакта ведомство башлыгы Александр Шадриков сөйләде. Законсыз каты көнкүреш колдыклары чүплекләренә дә шикаятләр күп. Хәзер кор эрегәндә алар күбәйгәннән күбәя. Өстәвенә шәһәр зонасында гына түгел, урманда да. Чүп-чардан арындыру эшләре башланды инде. Татарстанның чиста урманнары акциясе 22 апрельдә башлана. Ул санитар экологик 2 айлык белән параллель рәвештә 1 апрельдән 31 майга кадәр дәвам итә. Активность стороны населения. Без халыкның активлыгын шикаятлар саны буенча күрәбез. Агымдагы елның 3 ай эчендә генә дә экология кабул итү бүлмәсенә 926 мөрәҗәгать кергән. Шуларның 352-се калдыкларны рөхсәтсез урнаштыру белән бәйле мәсьәләләр. 304-те атмосфера һавасының сыйфаты буенча. Урта диңгездән Мәскәүгә 20 градуслы җылылык алып килгән циклон Татарстанга якынлаша. Синоптиклар әйтүенчә, республикада тулаем апрель айы нормадан 1 градуска җылы була. Шул ук вакытта җылыту бик кискен булмый, бу язгы су басу куркынычы кими дигән сүз. Бүгенге көндә кар катламы 40 см биеклектә, әмма ул тиз эри. Бүген 3 апрельдә явым-төшемсез, көндез һава температурасы 14 градуска кадәр җылы. Атна ахырында метеорологлар республикада суыта дип белдерде. Алда торган язгы кыр эшләренә әзерләнгәндә мөһим бурычларның берсе авыл хуҗалыгы техникасын ремонтлап, аны әзерлек сызыгына кую. Республика район авылларында бу эш тулы куәткә бара инде. Опас районы аграрийларда чәчү, җир эшкәртү техникаларын төзекләндерү, чәчүлек орлыклар әзерләү, ашлама туплау белән мәшгуль. Багыш авылыннан Марат Шыгараев бәхетен читкә китеп эзләмим, туган җирендә кала. Башта аграр көллияттә эритеп ябыштыручы һөнәрен үзләштерә. Аннары Каратунда урнашкан Акбарс оешмасының 1 номерлы филиалына килә. Инде менә 4 сезон биредә хезмәт итә. Бүгенге көндә Марат техникаларны язгы кыр эшләренә әзерләүдә катнаша. Комбайнарны вар иткәлибез. Тан пропаларны, зерноуборочныйларны ясыйбыз. Мырзалар авылында яшәүче Марс Әминов шиномонтаж цехында эшли. Тракторларның тәгәрмәчләрен төзекләндерә. Демонтаж, монтаж. Покрышкаларны киңәйтәбез, трещиналарны. Нияз Галиуллин Әлмәндәр авылыннан. Ул тәҗрибәле механизатор. 1987 елдан бирле тракторда эшли. Улым Алмаз белән бергә эшлибез, икебез бер тракторда. Әйбәт, запчастлар булды булай. Ансы юк, бусы юк дип тормадык.
Уйшмада барлык техникаларны да бер юлы тизекләндерәләр, һәр цехта да эш уйышкан. Терлек азыгы җыю, бертеклеләрне суктыру, шигендер җыю эшләрендә катнашачак техникаларда бүгеннән үк тизекләндерү үтә. Ремонтлыйбыз комбайннар, аларны шигендер сезонына әзерлибез. Безнең барлыгы 15 шигендер алу комбайны бар һәм 4 тиги торганыбыз бар. Менә шул сезонга кадәр әзерләп чыгарга тырышабыз. Уйшмада 56 кеше эшлим, язы кыр эшләре урып җыю чоры вакытларында аларның саны 100дән артып китә. Чөнки студентлар да җәлеп ителә. Филиалы ел сайын яңа техникалар белән дә тулланып тора. Динә Нишметдинова, Гөлназ Валиева, Шулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Аппас районы. Татарстан агросәнәгате өчен заманча технологиялар. Алексеевск районында үсемлек майлары җитештерү буенча яңа завод ачылды. Анда көнбагыш һәм рапс орлыкларын зур күләмдә эшкәртәләр. Заводта калдыксыз җитештерүне ничек оештыралар һәм гомумән бу җирле фермерларга нәрсәсе белән отышлы? Алексеевск районыннан безнең чираттагы репортаж. Нәк 5 ай эчендә Алексеевск читендәге чиста кырда көнбагыш мае җитештерү буенча завод төзелә. Җирле крестьян фермер хуҗалыгының берсе Волгоград белгече Артем Кулькин белән берләшкән. Мондый цехларда эшләү тәҗрибәсе зур булган инженер Татарстанга күчә. Базарда көнбагыш бәясе төшкәч, үз заводын төзү идеясе барлыкка килә. Поняли, что просто сажать подсолнечник и продавать не совсем выгодно. Көнбагыш отырту һәм сату бик үк отышлы түгел икәнен аңлагач, май җитештерү белән шөгыльләнергә уйладык. Әлеге эшчәнлек өлкәсендә үзебезне сынап карарга булдык. Завод төзеп, эшләтеп җибәрдек. Монда тәүлегенә 150 тонна чимал эшкәртелә ала. Нәтиҗәдә 60 тоннага кадәр май көтәләр. Ул эшкәртү заводларына, илнең башка төбәкләренә һәм чит илләргә җибәрелер дип көтелә. Җитештерү калдыксыз, орлык сыгынтысы терлекләрне ашату өчен өстәмә сыйфатында файдаланса, көнбагыш кабыгы цехларның җылыткычларына бара. Биредә махсус су фильтрациясе булган заманча җылыту бүлмәсе куелган. Завод җирле крестьян фермер хуҗалыклары ярдәме белән төзелгән. Аларның монда көнбагыш һәм рапс уңышын бирү мөмкинлеге барлыкка килде. Безгә ул крестьянский фермерское хозяйстволарына һәм мондый күмәк хуҗалыкларга бик ярдәм итәчәк. Бүгенге көндә алар аның аркылы семена алачаклар һәм барлык технологияларны булдырып эшләячәкләр. Бу заводның иң беренче продукциясе, җитәкченең үсеш буенча планнары зурдан. Поставить также цех по переработке подсолнечного масла, то есть рафинация, дезодорация. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Ринат Сахибгараев, Динар Зиннатуллин, Татарстан яңалыклары, Алексеевск районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Иртәгә 4 апрельдә Казанның Сәйдәш мәдәни үзәгендә Татар сүзе 4-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең гала концерты була. Әлеге чара республика рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан оештырыла. Конкурсның максаты туган телне, әдәби мирасны үстерү, саклау, милли әдәбият һәм мәдәнияткә кызыксыну уяту. Конкурс дөньяның төрле төбәкләрендә яшәүче татар халкында зур кызыксыну уятты һәм бөтен Россиядән, шулай Казакъстаннан, Үзбәкстаннан һәм Швейцариядән быел 3000-нән артык гариза җыелган. Иң күп гаризалар шигърият номинациясында кабул ителде. Бу сезонның яңалыгы махсус туган тел номинациясе булдырылды. Монда Чуаш, Мари, Мордва һәм Удмурт халыклары вәкилләре катнашты. Иртәгә тантаналы рәвештә 37 җиңүче игълан ителә, аларның һәр кайсы акчалата бүләк ала. Быел конкурсның премия фонды 1 500 000 сум тәшкил итә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген сезнең игътибарыгызга тагын бер яңа проект тәкъдим итәбез. Тормышта ана телебезгә карата очрап торган игътибарсызлык, битарафлык һәм салкын караш очракларын ачыклау һәм төзәтү максатыннан барлыкка килгән Тел сагында сәхифәсен журналист Динә Нишметдинова алып бара. Әлеге проект Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе белән берлектә эшләнде. Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезнең белән мин тел сагында торучы Динә Нишметдинова.
Яшерин батырын түгел бүгінгі кінде мәгълүмат урнаштырылган токталарда хата белән язылган сүзләр табыла. Истәвенә татар хәрефләре кулланылмый. Инде бик еш очракта гомумән рус телендәге язманы татарчага тәрҗемә итеп тә тормыйлар. Без сезгә ачык мисалларның берсен күрсәтергә булдык. Мужской магазин одежды и обуви от классики до спорта гыйбарәсен ничек тәрҗемә ителгән. Ир-атлар киеме һәм аяк киеме кибет классикадан спортка кадәр. Сез аңладыгызмы? Шәхсән без әлеге язманың мәгънәсенә төшенер өчен берничә кат укып чыктык. Билгеле, бу туры тәрҗемә һәм кызганыч, татар хәрефләре биредә бөтенләй кулланылмаган. Әмма монысы инде халык фикере. Нидә булса кибеткә барасың. Анда язып куелган. Иртәнге 8-дән алып, кичке 20 сәгатькә кадәр эшли диелгәндә, уртасына ашсыз дип куелган. Әйе, нәрсә инде бу ашсыз? Ул бит бүтүнләй аңлашылмый торган әйбер. Әйтергә була, тәнәфессез, түшке ашсыз дип әйтсәң, әле аңлашыла шушылай бит татарча була. Билгеле, әлеге хаталар белән көрәш берничә ел элек башланды. Халык игътибарын җәлеп итәр өчен хәтта бәйге дә игълан ителгән иде. Әлеге бәйге татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы президенты каршындагы комиссия тәкъдиме белән үткәрелде. Хаталы илме токтаны күргәч, кеше халык контроленә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Инде иң игътибарлы булучылар күптән кыйммәтле бүләкләрен алды. Халык контроленә килгән иң еш мөрәҗәгатьләрнең географиясенә күз салыйк. Казан һәм Татарстанның төрле районнары беренчеләрдән булып исемлектә Казан шәһәре тора. Казанда бүгенге көндә хаталы илме токталары бармы? Казан халкы татарча сөйләшәме? Кибеттән татарча китаплар сатып алып буламы? Бу һәм башка сорауларга җавапны без тапшыру азагында бирербез. Безне борчыган сорауларга җавапны табар өчен мин Казан урамлары буйлап сәяхәткә чыктым. Һәм инде көн дәвамында мин Казанның төрле почмаклары буенча тикшерүләр уздырачакмын. Беренче тукталыш – автобус. Без Казанның нәкъ үзәгендә биредә автобуслар, троллейбуслар минут саен йөреп тора. Без 35-нче автобуска утырдык. Габдулла Тукай исемендәге метро тукталышы. Монда татарча тукталышларны игълан итәләр микән? Тикшереп карыйбыз. Барысы да тәртиптә дисәк була. Тукталышларны хәтта өч телдә игълан иттеләр. Шул исәптән татар телендә дә. Габдулла Тукай мәйданы метро станциясе тукталышы. Шунысы да куандырды. Автобуста баручы берничә кеше рәхәтләнеп татарча сөйләште. Исәнмесез? Исәнмесез. Сез татарча беләсезме? Беләм, татарча, мин татар малай. Ләкин татарча бер кәлимә сүз дә белмәүчеләр саны да байтак иде. Татарча беләсезме дигән сорауга беләм, тик сөйләшмим дип җавап бирүчеләр дә булды. Монысы бик кызганыч. Үз сәяхәтебезне без троллейбуста дәвам иттек һәм шактый хаталарга тап булдык. Хәзерге вакытта без 7-нче троллейбуста һәм инде сез күрәсез, менә монда мәгълүмат урнаштырылган. Кызганычка каршы барысы да рус телендә генә язылган. Әлеге сүзләр, әлеге мәгълүмат татар теленә тәрҗемә ителмәгән. Тырнак астыннан кер эзләү булмасын, ләкин әлеге мәгълүмати токтада стоимость провоза багажа багаж озату бәясе дип тәрҗемә ителгән. Әлеге тәрҗемә мантык, ягъни логик яктан бөтенләй дөрес түгел. Гомумән әйтелеше ягыннан да кылакка ятышлы түгел. Бу күренешне аударып салу дияргә булыр иде, ягъни турыдан-туры тәрҗемә. Чыннан да стоимость провоза багажа гыйбарәсе татарча ничек була? Бер тәкъдим багаж бәясе. Казан федераль университеты галиме белән әлеге сорауның ышына чыктык. Ләкин моңарча әлеге хатага ник беркем дә игътибар итмәгән? Әллә игътибар итеп тә күнегүебезме? Без әлеге хаталарны күрсәтеп метро электротранс оешмасына хат җибәрдек. Без Бауман урамында биредә татар мөхитен чагылдырган урыннар шактый. Шундыйларның берсе Шәкшәк йорты. Исәнмесез? Исәнмесез? Сезнең игътибарыгызга мин ике төрле шәй тәкъдим итәм. Сүз дә юк, алар татарчага тәрҗемә ителгән. Менә мәсәлән тәмле һәм бәхет. Ансы куандыра. Ләкин кызганычка каршы, менә тәмле сүзендә татарча язылмаган. Менә кем гаепле икән? Сез беләсезме, бу сорауга җавап бирә аласызмы сез?
Мы производителям Без җитештерүчегә алыштырырга кирәк дип хәбәр итәрбез. Димәк, хата ясаучы җитештерүче үзе булып чыкты. Бер яктан татар теленә тәрҗемә итәргә тырышканнар. Монсы хөрмәткә лаек. Ләкин бит эшләрен азагына кадәр җиткермәгәннәр. Татар сүзләрен нишләптер дөрес итеп татарча язмаганнар. Татар хәрефләре кулланылмаган. Шунсы аяныч. Без Бауман урамын аркылыга буйга йөреп чыктык һәм әлеге хаталы шәйләрнең бөтен кибет киштәләрендә урын алганлыгын күрдек. Менә игътибар итсәгез, ике төрле бал. Ләкин менә беренчесендә тәмле сүзе дөрес язылган. Дөрес, икенчесендә кызганычка каршы дөрес язылмаган. Получается, это вот неправильно. Димәк, монсы дөрес, монсы дөрес түгел. Без әлеге хаталарга игътибар итәрбез. Будем стараться писать правильно. Моңарча әйткәннәр булмадымы сезгә менә дөрес язылмаган дип киреп әйткәннәр булмадымы? Говорили. Но это уже, знаете... Моңарча әби бабайлар хаталарны киреп әйткәне булды. Яшьләрнең юк. Өлкән яшьтәге әби бабайлар да әлеге хаталы язмага игътибар иткән булган. Сатучысына хәтта киреп тә әйткәннәр. Кызганыч, өлкәннәр сүзе бүгенге көндә дә исәпкә алынмаган. Шул рәвешле без Чәкчә йортының җитештерүчесенә шалтыраттык һәм әлеге хаталар турында мәгълүмат җиткердек. Посмотрим, исправим следующую партию. Но получается, вы напишете, да, на татарском? Ну, конечно. Зачем с ошибками это делать? Конечно, исправим. Исәнмесез? Исәнмесез. Аңлавымча, бу сезнең меню име бит? Так точно. Менә монда игътибар итсәгез, бәлеш дип язылган. Менә бәлеш сүзе дөрес язылган микән, ничек сез уйлыйсыз? Бәлеш юк, татарча дөрес түгел бу. Белә торып, ничәп дөрес итеп язмыйсыз? Мин анда кушыла алмыйм, к сожалению. Димәк, может, другим... Рус милләте вәкилләре татарча язсак, аңламый калырга мөмкин. Ничәп сез ике телдә дә язмыйсыз? Хороший вопрос. Я думаю, я скажу это руководству, и мы исправим это. Татар мөхитен булдырырга тырышсалар да, хата өстендә хата. Элеш сүзен әлеш дип язганнар, эшпишмак та эшпишмак. Биредә туристлар өчен шулай уңайлы дип саныйлар. Уңайлы микән? Миңа калса, без шул рәвешле наданлыгыбызны түргә элеп кенә калмыйча, хаталарны норма дәрәҗәсенә күтәрәбез. Мондый хаталарны булдырмас өчен нишләргә? Дөрес тәрҗемә өчен кемгә мөрәҗәгать итәргә? Мәгълүмати такталарда хата ясаган оешмаларга штраф каралганмы? Сораулар шактый. Беренчедән, безнең республика күләмендә эшли Галимҗан Ибрагимов исемендә тел, әдәбият һәм сәнгать институтында әйтергә кирәк. Махсус сайт бар, эшлим татар махсус сайты. Административный суд буенча штраф булырга мөмкин. 500-дән 1000 сумга кадәр штраф салу яки кисәтү. Без китап кибетендә бирдә ике зур зал. Әйтергә оят, ләкин татар телендә язылган китаплар бер кечкенә киштәдә урнаштырылган. Сайлап алу мөмкинлеге бөтенләй юк дияргә була. Очень часто люди спрашивают, но в основном это взрослые люди. То есть они приходят... Татар телендә язылган китапларны еш сырыйлар. Нинди китапларны күбрәк укыйлар? Зифа Кадырова китапларын бик яратып укыйлар. Сатып алучылар үзләре әйтмәсә дә, бер киштәне күреп нәтиҗә ясап була. Китапны сайлап алу мөмкинлеге юк. Тикшерү эшләрен башкардык, нәтиҗә ясарга һәм бәя бирергә вакыт. Безгә җиңелрәк, сезгә аңлаешлырак булсын өчен без берничә күрсәткечне аерып куйдык. Беренчесе илмә такталар. Автобуста, троллейбуста һәм Бауман урамында урнашкан кибетләрдә без шактый хаталарга тап булдык. Шуңа күрә әлеге күрсәткеч 1 йылдыз белән бәяләнә. Китап белем шишмәсе. Без Казанның берничә китап кибетенә кердек. Анысы инде кадр артында калды. Кызганыч, татар телендә китап укучылар өчен сайлау мөмкинлеге шикләнгән. Әмма күңелле күренешкә дә тап булдык. Бауман урамындагы бер ресторанда татарча китаплар урнаштырылган. Аш көткән арада аларны алып укып була. Шуңа әлеге күрсәткеч 3 йылдыз белән бәяләнә. Бүгенгә шулар иде. Мин тел сагында торучы Динә Нишметдинова сезнең белән сау булашам. Уку елы тамамланырга да нибары 2 ай калып бара. Җәй айлары балаларны төрле чараларга җәлеп итү өчен менә дигән вакыт. Сәләт лагере шундый мөмкинлекләр бирә торган мөхитнең берсе булып тора. Сәләтле җәй 2024 ял итү кампаниясе үз эшчәнлеген инде башлап җибәрде. Бу турыда тулырак бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә Сәләтле җәй үзәге координаторлары Гөлназ Гатина һәм Ильина Сахабиева таныштырыр.
Исәнмесез Гөлназ, исәнмесез Илина. Менә сәләтле балаларны җыя, аларның үз эшенә өлеш кертә дип әйтик. Сез инде җәйге аланнарга язылу эшендә башлап җибәргәнсез. Ничек бара эшләр, сөйләп китегез әле? Дөресен генә әйткәндә, җәйге әзерлек процессы безнең башланды инде көз аеннан ук. Безнең барлык әйдәманнар, махсус мәктәп үттеләр, алар өчен әйдәманнар мәктәбе проекты эшләп килә. Һәм инде шулай итеп җәйге әзерлек безнең җәйге сезон төгәлләнүгә башлана. Без җәйгә нәтиҗә ясыйбыз һәм инде җәйгә әзерләнә башлыйбыз. Әйдәманнарны әзерләдек, баш җитәкләр шулай ук махсус баш җитәкләр мәктәбе үттеләр. Устазлар да аерым мәктәбе үттеләр һәм инде безнең хәзерге вакытта чыннан да портфолио сәләт сайтында гаризалар бирү кампаниясе бара. 7 яшьтән алып 18 яшькә кадәр теләге булган һәркем үзенә ошаган аланны сайлап, җәен безнең сәләт белән үткәрә ала. Менә инде бүгенге көндә бигрәк тә аеруча игътибар бирәләр моңа дип әйтик. Тәртип ягы, дисциплина ягы һәм куркынычсызлык ягы ничек каралган? Безнең сәләттә барлыгы 4 база бар, һәм алар бөтенесе дә чоп белән җиһазландырылган, шулай ук камералар белән безнең гел карап торалар. Шулай ук безнең бар махсус кнопкалар, шуларга баскач инде безнең куркынычсызлык эшчеләре килеп җитә. Һәм инде безнең һәрбер эшче базада ул шулай ук медосмотр үтә, шуңа күрә барлык яктан дагы саклана дип әйтик. Лагерь дигәч, күз алдына ял итү килә. Бит сәләттә төрле проектлар яклау да бар. Аннан соң шәхесләр белән очрашу бар. Программа бик тулы итеп каралган дип әйтергә кирәк. Әйе, чыннан да балаларның программасы бик тулы итеп әзерләнә. Аларның көннең беренче яртысында ул дәресләр, һәрбер аларның үз юнәлеше бар. Ул да булсынмы иҗат, булсынмы спорт, телләр өйрәнү булсынмы, тарих булсынмы. Кыскасы менә безнең барлыгы 25 алан һәм 25сендә 25 төрле бик кызыклы итеп эшләнә программа. Балаларга җәйге ялны кызыклы һәм файдалы итеп үткәрү өчен остазлар да махсус мәктәп үтәләр, чөнки сәләтнең аның программасы да һәм аның эшчәнлеге дә үзенчәлекле һәм инде остазлар да, укытучылар да, әйдәманнар да алар әле үзләренең өлкәсендә профессионал булырга гына түгел, ә менә шушы сәләтнең барлык үзенчәлекләрен тапшырып укыту программасын төзергә һәм алып барырга тиешләр. Безнең 19 февраль көнне Самрух ел премиясе булып узды һәм шунда без традицион рәвештә ел сайын гаризалар бирү кампаниясын ачып җибәрәбез. Яланнарга язылу шул вакыттан башланды. Вакыт аралыгына килгәндә, әлбәттә, әйтеп киткәнчә, безнең төрле сайлап алу этабы булса да, бик теләүчеләр күп, шуңа күрә гаризаны никадәр тизрәк бирү мөмкинлеге бар. Шулай бирергә, чөнки соңгы вакытта шалтыраталар, анда июнь башында инде күп кенә аланнарда гомумән гаризалар бирү кампаниясе ябылган була. Ә булай инде ул ябыла, сменага кала, берничә атна кала ябыла. Шуңа күрә, мәсәлән, августта икән смена, әле анда августка кадәр вакыт бар, ә инде беренче сменалар икән, димәк, вакыт бар әле алар башлаганча кадәр, беренче июньгә кадәр гадәттә әйтәбез инде. Portfolio-salat.ru шундый безнең сайт. Шуңа керәсез дәгән, теркәлү узасыз даган, шунда һәрбер балалар күп булса инде аларның дипломнарын кертәсез һәм үзегезгә ошаган проектка гариза бирәсез дәгән, юнәлешен карап, яшь шикләрен карап, кая үткәрелүен карап, шуны карап инде үзегезгә шаганын сайлыйсыз да шуңа җибәрәсез. Менә инде сәләт дибез. Сәләтне белмәгән яшьләр Татарстанда гына түгел, чит төбәкләрдә дә юктыр, әйме? Аны барлык яшьләр дә белә. Сәләт дигәч, ул күңелле мизгелләр белән тасвирлана дип әйтик. Инде менә шушы күңелле мизгелләргә җыя балаларны, аңа 30 яшь тулган икән бит. Чыннан да, сәләт 1994 елда 65 бала белән генә Арчада башланып киткән шундый бәләкәй генә аланнан хәзер инде 25 меңнән артык бала безнең ел дәвамында үзләренең эшчәнлеген алып баралар. Бездә ял итәләр, 50дән артык проект эшләп килә, 25 алан, 6 форум һәм ел дәвамында эшләп килүче бик күп проектлар, үзебезнең базаларыбыз барлыкка килде. Бик зур рәхмәт сезгә. Файдалы эш башкарасыз дип әйтергә кирәк. Киләчәкне уйлап, балаларыбызның киләчәген уйлап, сезгә бик зур рәхмәт моның өчен һәм алга табада уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итәм. Бүген уразаның 24нче көне. Авыз ачу 18 сәгать 27 минутта була. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе балалар җырларын барлап, җыр дәресе проектын тәкъдим итә. 4 апрель пәнҗешәмбе көнне карагыз.
бәхетле авыл баласы. Сандугачлы җәйге һәр иртәм. Әтәч үзе җырлап уятадыр. Кояш назлап дәшә, тур иркән. Мин бәхетле авыл баласы. Шыклы ширемнәрем, душларым, бака туюса төп кыда мин. Һәрбер бөҗәк минем дусларым. Мин бәхетле авыл баласы. Кошлар ариясе үз моңым, табигатьтән ага кан тамырым, табигатьтән тама һәр җырым. Якын миңа авыл бик якын. Язмышымның улуг каласы. Тиңсезе мин бүген табигатьнең. Мин бәхетле авыл баласы.